Ан Абдиллахи марфуан. Абдуллах ибн Абдуллах хәбәр итә, ягъни пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям, инна салам исмун мин асмаиллахи вадаху фил ард. Чынлыкта сәлам ул Аллаһ җирдә билгеләп куйган Аллаһ исемнәренең берсе. Фәфшу бәйнәкум, фәфшуху бәйнәкум. Һәм бер-берегез арасында сәлам таратыгыз. Фәиннә раҗула иза сәлләмә галә кауми фарадду фарадду галәйхи кана ләку галәйхим фадлу дәрәҗә. Һәм инде берәр кеше берәр халыкка сәлам бирә икән, сәлам бирә икән, һәм бу кешеләр аңа сәлам биргәннән соң бу кешенең барыбер бу кешеләрдән дәрәҗәсе күбрәк. Ягъни без беләбез, кеше әссәламу галәйкүм дип әйтә икән, ничә дәрәҗә? 10 әҗер савап ала. Әссәламу галәйкүм ва рахматуллах дип әйтә икән, ничәне ала? 20-ны ала. Әссәламу галәйкүм ва рахматуллахи ва баракатуһ дип әйтә икән, 30-ны ала. Шулай ук җавап бирүчеләр ва галәйкүм әссәлам ва рахматуллахи ва баракатуһ дип әйтсәләр, алар да 30 әҗер савап үзләренә алалар. 30-30. Ләкин бу хәдистә әйтелә, беренче сәлам бирүченең бәрбер фазыйләте җавап бирүчеләргә караганда күбрәк. Чөнки ул аларга Аллаһ турында ис, ис, исләренә төшерде ди. Аллаһ турында исләренә төшерде. Аллаһ турында исләренә төшерде. Фә инна әйе. Ли Фә ин ләм ярудду алейхим радда алейхим ман хуа хайрун минхум ва атьяб. Һәм берәр кеше сәлам биреп, аңа җавап бирмәсәләр ул борчылмасын. Ул борчылмасын, әгәр алар аңа сәлам, сәламнәренә җавап бирмиләр икән, бу кешеләрдән яхшырак һәм хәерлерәк булган затлар аның сәламенә җавап бирәләр. Кемнәр алар? Кемнәр? Фәрештәләр. Шуңа күрә әгәр сиңа син берәр кешегә сәлам биреп, синең сәламеңә җавап бирмиләр икән, борчылма. Синең сәламеңә инде кемнәр җавап бирерләр? Бу кешеләрдән хәерлерәк булучы, яхшырак булучы фәрештәләр җавап бирерләр. Фәрештәләр җавап бирерләр. Бер вакыт ялгышмасам, имам Ахмадтан сорыйлар. Имам Ахмадтан сорыйлар, менә мин ди сәлам биреп, биреп, әгәр минем сәламемә җавап бирмәсәләр, бу кешеләрнең гөнаһлары нинди? Ягъни, бу кешеләргә нинди гөнаһ языла дип сорау бирәләр. Имам Ахмад рахимахуллах әйтә, әгәр син сәлам биреп, синең сәламеңә җавап бирмәсәләр, кач тизрәк бу кешедән, бу җирдән ди. Бу җирдән тизрәк китеп бар ди. Чөнки Шушы сәламеңә җавап бирмәгән өчен Аллаһның ләгънәте бу кешеләргә төшкәндә сиңа да төшүе бар ди. Аллаһның ләгънәте бу кешегә төшкәндә сиңа да төшүе бар ди. Шуңа күрә сәламгә җавап бирмәү ул гөнаһ. Сәламгә җавап бирмәү ул гөнаһ, шуңа күрә әгәр сәлам бирделәр икән, сәламгә җавап бирә кирәк. Баракаллаһу фикум.